Исәнмесе сифирда яңалыклар чыгарылышы студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Һәм яна мәктәпкә илнең барлык уку йортларында белем көне билгеләп үтелә. Чаллыда 2 мәктәп беренче тантаналы линейкалар үткәрде. 10 мең сум акча, 150 меңгә якын Чаллы пенсионерлары бер тапкыр бирелә торган түләү алачак. Мастер-класслар һәм операцияләр онкология диспансерының Чаллы филиалында табибларны укытуы узды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 46 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 1 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25511 очрагы билгеле. Аларның 22301 терелгән, 46сы узган тәүлектә. Чаллыда тантаналы рәвештә полилингваль Адымнар гимназиясын ачтылар. Тантанада Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимир Шаймиев, Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина, Дәүләт Советы депутаты Татьяна Ларионова, шулай ук шәһәр мэры Наил Мәгдиев катнашты. Бәйрәмнең төп кунаклары әлбәттә укучылар үзләре иде. Полилингваль комплекста беренче линейкада Лилия Гатина булды. 1 сентябрь көне Адымнар полилингваль комплексында белем көне генә түгел, ә зур бәйрәм булды. Чөнки мондый белем бирү учреждениесе Чаллыда беренче тапкыр ачыла. Бу вакыйганың хөрмәтле кунагы Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимир Шаймиев булды. Шын күңелемнән әйтәм, мин гаҗәпләнеп калдым мондый урында. Мәктәп ачу турында уйлаганым, мин бу чаклы моторлык күрермен дип уйламаган идем. Буның өчен яшәргә дә кирәк, буның өчен шатланырга да кирәк. Шул ук вакытта шын күңелемнән уңышлыклар телим сезгә. Чаллыда полилингваль комплексның бер өлеше булачак лагерьне Истобар базасында ачарга планлаштыралар. Ул өстәмә белем бирү үзәге функциясен башкарачак. Шулай ук Наил Мәгдиев барлык төзүчеләргә рәхмәт белдерде. Мәктәптә төзүгә 18 ай вакыт билгеләнгәне булуга карамастан, гимназия вакытыннан алда сафка бастырылган. Дорогие друзья, позвольте еще раз поздравить вас с новой гимназией, с Днем знаний, пожелать успешного нового учебного года. Пусть он будет интересным, удачным, плодотворным. Я убежден, что Адымнар города Набережные Челны станет лучшей гимназией нашей страны, нашей республики, нашего города. Комплексның майданы 24 квадрат метрдан артык. Яңа гимназия 1224 укучыга исәпләнгән. Бинага керү алдыннан велосипедлар кую өчен урыннар бар. Укулар өчен телдә рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барылачак. Без бу мәктәпнең ачылуын бик көттек. Балалар көттеләр инде. Школа мечты диләр балалар. Без кирип карадык. Действительно, бик матур ясаганнар балалар өчен. Миңа бу мәктәп бик ошады. Анда бик матур, ул бик зур. Мин таптым үземнең дусларны, минем классташларны мин таптым. Миңа бу мәктәп бик ошады. 2022 елга кадәр Татарстанда мәгариф милли проекты кысаларында шундый 6 комплекс ачу планлаштырыла. Казандагы 2 уку комплексыннан тыш Алабуга һәм Чаллы, шулай ук Әлмәттә, Түбән Камада да шундый белем бирү йортлары ачылачак. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Яңа уку елы яңартылган бинада Өмет интернат мәктәбендә капиталь ремонт тәмамланды. Коррекция мәктәбендә нинди үзгәрешләр бар, хәбәрчебез материалында. Чаллының Өмет интернат мәктәбе 1983 елдан бирле эшли, төзекләндерү эшләрен 40 елга якын көтәргә туры килде. Хәзер мәктәптә уңайлы мөхит булдырылган. Во время капитального ремонта нашей основной задачей было создать отличные условия для учебы наших детей. А дети у нас особенные. Дети с нарушением опорно-двигательного аппарата. В течение ремонта мы занимались тем, что расширяли проемы, создавали доступную среду, построили новые пандусы. Үзгәрешләр бинаның үзенә генә түгел, территорияга да кагыла. Интернет-мәктәп янында зур парковка барлыкка килде. Хәзер ата-аналарга укучыларны дәресләргә алып килү уңайлы булачак. Вы знаете, у нас линейки проводились, там просто травка была, да, и наши детки ходили, запинались, спотыкались. А сейчас площадка, чудесная площадка, чему мы несказанно рады. Очень удобно, что сделали пандусы, внутри все оборудовали по доступной среде. Мы очень рады, спасибо всем большое. Мәктәп интернетны ачу тантанасында Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина һәм шәһәр мэры Наил Мәгдиев катнашты. Я искренне желаю, чтобы
в этом новом здании наши дети реализовали все свои возможности, чтобы они здесь провели счастливые годы и приобрели те навыки, которые им очень помогут во взрослой жизни. Город вложил серьезные средства для того, чтобы было бы удобно парковаться. Это особенные дети, которым нужна помощь, когда они приезжают вместе с родителями в школу. И я думаю, вы увидели, что мы создали комфортные условия и для детей, и для учителей. Ошол тантанасыннан соң яңартылган мәктәп буйлап экскурсия уздырдылар, төзекләндерелгән уку сыйныфларын һәм ашхананы күрсәттеләр. Коррекция мәктәбен төзекләндерүгә республика бюджетыннан 67 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллы шәһәре пенсия фонды хәбәр иткәнчә, Россия Федерациясе президентының пенсия алучы гражданнарга бер тапкыр бирелә торган акчалата түләү турындагы указы нигезендә Россия Федерациясе территориясендә даими яшәүче һәм 2021 елның 31 августына пенсия алучылар булган гражданнарга 2021 елның сентябрендә 10 000 сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган акчалата түләү башкарылачак. Күрсәтелгән түләү суммасын суд карарлары һәм башкарма документлар нигезендә акча тотып калынмый. Президент бу акчаларны якланган дип атады. Дип билгеләп үтте Татарстан Республикасы буенча ПФР бүлеге идарәчесе Эдуард Вафин. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, пенсия фонды органнарына бер тапкыр бирелә торган акчалата түләү сорап мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Ул автомат рәвештә билгеләнәчәк. Пенсионер пенсия ала торган оешмага җибәреләчәк һәм шул ук көндә түләнәчәк. Шолыда барлыгы әлеге түләүне 149 меңнән артык пенсионер алачак. Республика клиник онкология диспансерының Шоллы филиалында табибларны укыту узды. Малы инвазив операциялар буенча мастер-классны Казан медиклары үткәрде. Операциядә безнең төшерү төркеме дә катнашты. Операция өстәлендә элек ашказанда авыртуга зарланган 72 яшьлек Ират ята. Скрининг тикшерүләре нәтиҗәсендә Шолда 1-2 дәрәҗәдә ашказаны яман шише ачыкланган. Операция ясарга һәм бер үк вакытта Шол онкология диспансеры белгечләренә мастер-класс бирергә Казан шәһәренең 9-нчы онкология бүлеге мөдире Әмир Валиев килде. Операция у нас протекает планово. Мы практически полностью подготовили орган к пересечению и удалению. Значит, мы сейчас работаем, используя 3D-визуализацию, что позволяет нам более скрупулезно и детально видеть тонкие структуры организма человека, тем самым позволяет более безопасно выполнять операцию для пациента. Шолда мондай операция 3D визуализация техникасы белән өр-яңа җиһазларны кулланып беренче тапкыр үткәрелә. Шол онкология диспансерының баш табибы Алмаз Хаҗиев аңлатканча, мондай тәҗрибә алмашу киләчәктә дә үткәреләчәк. Эта программа будет продолжена до конца года. Значит, каждый месяц мы будем приглашать новых специалистов для внедрения новых технологий лечения рака нашим пациентам Закамской зоны. Это будут специалисты как головного учреждения, так и города Москвы, федеральных центров. Малоинвазив операциялар ярдәмендә пациентлар тизрәк тернәкләнә һәм берничә көннән соң хастаханәдән чыгарыла. Якын арада Шолның онкология диспансерында онкогинекологлар һәм лапароскопия простектомия буенча онкоурологларның мастер-класслары көтелә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Һәм мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Дриада предлагает широкий ассортимент изделий из дерева. Всегда в наличии деревянный погонаж, двери, мебель и аксессуары для баль. Телефон в Челнах 44 88 00. В Нижнекамске 84 27 27. В Елабуге 2 66 00. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны 78 03 03.